Türkiye başkası Ankara'da 14 saat. İsemsiz muhtaram tavşar. Bugün 2025 yılının 20 mart atna keşen penşembekin. Siz turdan tur efirde Türkiye Ovaza Radyosu'nun Tatar tilindeki topşarını tanıysınız. Bizim programma 19 metrli kıska tulkının 15.360 kHz Türksat 3 hem Türksat 4A yarışları bilen 3 tapkır w.trt.dinne.com internet adresi olsa hem kısa telefonlarının TRT Dinle qo'shimchasidan Voice of Turkey What is radio kanalidan topshildi. Topshuvimizning bugungi charalishida so'nggi xabarlardan so'ng Turkiyaning tashqi siyosati programmasini ham tatarlarning Turkiyaga muhojirligi yozmasini taqdim etamiz. Topshuvimizda Qur'oni Karimning Baqara surasining 168-dan olib 172-ga qadargi oyatlari bilan boshlaymiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون صدق الله العظيم Rahman ve Rahim bulgan Allah ismi bilen. Ey insanlar, yer yüzünde bulganlarının rızıklarını helal ve saf tozalarını oşağız. Şaydan ortamdan yermegiz. Şaydan sizden kan düşmanıgız. Ol sizge bar tek yamanlık turunda. Allah hakkında jirqanish, yolgan narsalar söylerge qoturdi. Kafirlerge Allah'tan ingen Kur'an'ga yerigiz degeç. Olar, yok biz atalarımız ninde yoldan yürürgen bolsa, şol yolunu tutuşakbız dediler.
Аталары бер нәрсәдә аңламыйча дөрес юлны тапмаган булсалар, Аллаһка ышанмаган кафирләрнең хәле чакырып кычкырган тавышны ишетеп тә һич ни аңламаган хайванныкы кебек. Аларның кафирләрнең күңел күзләре суқыр, алар телсез чукрак кебек. Шуңа күрә аларның башы уйлар дәрәҗәдә түгел. Иман китергән адамнар, үзегезгә бирелгән ризыкларның саф, таза, хәлал булганнарын гына ашагыз. Бер тик Аллаһка гына инанасыз икән, аңа гына шөкер итегез. Мөхтәрәм, сез Коръән Кәримнең Бакара сүрәсенең 168 алып 172 кадәрге аятларын һәм ачыклауларын тыңладыгыз. Türkiye avazı dokunlarında sınga haberler. İsrail güçleri Gaza'nın Uzak hem Künyak tübeklerine jir üstü hücumun başlatıp, Nezarim sızığında kontrolünü yoğandan ornaştırdı. Bu harbi hücum İsrail'nin sişenme gününden birli Gaza'ya tertipsiz bombalaudan soň uyuşturuldu. Resmiler 470'ten kübrek Filistinli'nin ölüğün hem yüzlеген кешенең яралануын белдерә. Бу hüjumlar 19-нчы гыйнварда гамәлгә кергән моннан алдагы утны туктату килешүен тарбар итте. 2023 елның октябрь аеннан бирле һәлак булган фәлестинләрнең топлам саны фаҗигале рәвештә 49500-дән күбрәк булды. Израиль БМО халыкара мәхкәмәсендә геноцидта гаепләнүенә карамастан Фәлестин җирләренә hüjumларын дәвам иттерә. Израиль яулап алу белән бер рәттән Газада фәлестинләрне ачлык белән җәзалавын дәвам иттерә. Җирле рәсмиләр Израильнең гуманитар ярдәмнең ирешелүен чикләгән аркасында Газаның кытлыкның беренче этабына керүен белдерде. Фәлестин рәсмиләренә күрә, якынча 2 миллион кеше төп азык-төлек чыганакларының бетү аркасында җитди дәрәҗәдә азык-төлек куркынычсызлыгыннан мәхрүм. Ягулык импортының туктатылуы икмәк пешерү эшханәләренең эшчәнлеген дә туктатты. Бу да ипи белән тәэмин итүне җитди рәвештә киметте. Бөтен дөнья азык-төлек программасы Израильнең шик буйларын ябу аркасында 2 марттан бирле һичбер гуманитар ярдәмнең җиткерелә алынмавын раслады. Әрмәстан баш министры Николь Пашинян Азербайҗан белән тарихи тынычлык килешүенә кул куярга әзер булуын белдерде. Пашинян Әрмәстан һәм Азербайҗан арасындагы килешү өлгесе өстендә килешүгә ирешелде һәм имза салуны көтә дип әйтте. Бу белдерү һәр ике элекке Совет Җумһуриятының узган атна кичен пәнҗшәмбе көнне тынычлык килешү өлгесе өстендә килешүгә ирешүләрен игълан итүеннән соң ясалды. Дистә еллар дәвамындагы тарткалашуны бетерүе көтелгән килешү 1991 елда Әрмәстан тарафыннан яулап алынган. Фақат 2020 елдагы сугышта зур күләмдә Азербайҗан тарафыннан азат ителгән Карабах мәсьәләсендәге киленкелекне бетерүне максат итә. Бу килешү Баку һәм Ереван арасында соңгы тынычлык һәм дипломатик мөнәсәбәтләрнең урнаштырылуын тәэмин итә алачак. Босния-Херцеговина сепаратист Серб республикасының лидеры Милорад Додик белән баш министры Радован Вишкович һәм парламент башлыгы Ненад Стевандичны сак астына алу карарын кабул итте. Рәсмиләр бөтен полиция хезмәткәрләренә бу кешеләрнең күренгән чиракта шунда кулга алынуын боерды. Додик узган айда Босния-Херцеговинаның федераль төп канунының конституциясын һәм кануннарын, законнарын бузуы сәбәбе белән хөкемгә тартылган иде. Моннан тыш 2021 елдан бирле Босния-Херцеговинада тынычлык килешүләрен күзәтү белән җаваплы югары вәкил Кристиан Шмидтның авторитетына каршы килде. Мөхтәрәм тамашачы, Төркия авазы документарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Төркиянең тышкы сәясәте тапшыру тизмәбезнең бу бүлемендә якын көнчыгышта хәлләр яхшырган вакытта Төркия белән Ливан мөнәсәбәтләре турында сүз барачак. Сезгә халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Догач Ипәкнең бу хактагы язмасын тәкъдим итәбез.
Ливанның 1943 елда бәйсезлеген яулауыннан соң Төркия аны таныган беренче дәүләтләр арасында була һәм ике яклы дипломатик вәкиллекләр төзелә. Бигрәк тә Ливанның легендар хөкүмәт рәисе Рафик Хариринең 2004 елда Анкарага рәсми сәфәре мөнәсәбәтләрдә борылыш ноктасы иде һәм шуннан соңгы елларда ике яктан бик күп югары дәрәҗәле затларның зиярәте тормышка ашырыла. Якын көнчыгышта хәлләр җайга салынганда төрек кораллы көчләренең диңгез һәм җир элементлары ЮНИФИЛ кул астында Ливанның көньягында тынычлык торгызуга өлеш кертә. Моннан тыш Төркия Ливан армиясенә логистика һәм гуманитар ярдәм дә тәэмин итә. Региональ иминлек нисбәтеннән исә Сүриядәге ватандашлар сугышы ике илгә дә йогынты ясый. Ливан якынча 1,5 миллион, Төркия 3,5 миллион тирәсе Сүрияле мөһаҗирне үзенә сыендыра. Бу уртак проблема иминлек һәм гуманитар хезмәттәшлекне мәҗбүри кыла. Анкара һәм Бейрутны сыйынучылар мәсьәләсендә тәҗрибә уртаклашу һәм халыкара йөкне бүлешү чакырулары берләштерә. Икътисади мөнәсәбәтләр бары сәүдә белән генә шикләнми. Төркия ширкәтләре Ливанда аскырма һәм энергетика проектларында роль уйный. Әйтик, Төркиянең Car Powership фирмасы йөзүче электр станцияләре еллар буе Ливанның энергия ихтыяҗының якынча 4/1 канәгатьләндереп, кризис чорындагы бушлыкны тутырды. Төркия белән Ливан мөнәсәбәтләре якын көнчыгыштагы киңгә сәяси көндәшлек һәм хезмәттәшлек динамикалар тәэсирендә дә кала. Ливан тарихта гел Сүрия, Иран һәм Сауд Гарәбстаны шикелле илләрнең йогынты көрәше сәхнәсе була. Төркиянең дә төбәк сәясәтләрендә әһәмиятле урын тота. Анкара Ливанда көчле Иран тәэсиренең символы булган Хизбуллах белән дистанция саклый һәм әлеге оешманың региондагы йогынтысын үз мәнфәгатьләренә янау буларак күрә. Төркия ахыргы елларда Ливан белән якынаюны бер үк вакытта Иранның тәэсирен баланслау юлы итеп бәяли. Анкара Ливанның барлык кисемнәре белән тигез ара сакларга тырыша һәм дини кутуплашуларның тышында кала. Моның белән бергә Ливандагы кайбер радикаль тирәлекләрдә Төркиянең тәэсире артуга борчылулар да кайчак ишетелә. Моның шикелле вакыйгалар 100 еллык мирасның бүгенгә йогынтысын аңлата. Ике илнең дә лидерлары хөрмәт нигезендәге диалогларны дәвам итеп кризисларны зурга җибәрмичә кала. Соңгы вакытта Ливандагы сәяси билгесезлекнең кимүе региональ хисаплашулар урынына кабат хезмәттәшлекләр эзләү килә алуына өметләндерә. 2022 елның октябрендә Сауд Гарәбстаны һәм берлектәшләренең Бейрут илчесен кире җибәрүе һәм 2025 елның гыйнварында Ливанда 2 елдан соң яңа ил башы сайлануы илнең халыкара җәмәгатьчелек белән мөнәсәбәтләрдә уңай чорга керүен күрсәтә. Төркиядә әлеге тәрәккыятьләргә канәгать һәм Ливанның тотырлыклыгын яклавын белдерә. Хәтта 2024 ел ахырларында Төркия Ливанның хроник электр кризисын җиңеләйтү максаты белән бу илгә электр җибәрә алуын бәян итте. Урта диңгезнең көнчыгышында энергетика хезмәттәшлегенә ачык булуын җиткерде. 2025 елда вазифасына керешкән яңа Ливан идарәсенең күләмле реформалар вәгъдәсе Төркия белән мөнәсәбәтләргә дә яңа сулыш өрергә мөмкин. Анкара Ливанда тотырлыклыкны ныгыту өчен халыкара тырышлыкларга өлеш кертә, ике яклы буларак сәяси, икътисади һәм мәдәни ярдәмен дәвам итә. Берничә ай элек Төркиягә килгән Ливан хөкүмәте рәисе Нәҗип Микати булай диде: Ливан үз тарихында нинди генә авыр һәм катлаулы чордан узмасын, Төркия безгә гелтерәк булды. Ливан зур кризис кичерде, тик бу кризиста башта Аллаһка, аннары Төркиягә шанырга кирәклеген аңладык. Соңгы вакытта регионда вазгыять җылына, бу Төркия белән Ливан мөнәсәбәтләренең әһәмиятен тагын да арттыра. Нәтиҗәдә ике ил арасында дипломатик, икътисади һәм мәдәни бәйләнешләр, тарихи тирәнлек, ике яклы мәнфәгатьләргә таянучы хезмәттәшлек һәм халыкларның дуслыгы нигезендә үсә. Төркиянең тотрыклы якын көнчыгыш хыялының киләчәге өметле. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркиянең тышкы сәясәте тапшыру тизмәбезнең бу бүлемендә сезгә халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дагач Ипәкнең якын көнчыгышта хәлләр яхшырган вакытта Төркия белән Ливан мөнәсәбәтләре язмасын тәкъдим иттек. Төркиянең тышкы сәясәте. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге.
Мактарам таушар. Türkiye'ge Tatar hicretine bağışlangan tavşı dizmemizning bugungi 12 bölümünde Abdurashid İbrahimov turunda söz alıp barırız. Tatar siyasatçısı, din ahli, cemaat işliklisi, jadidchi Abdurashid İbrahimov 1857 yılının 23 aprel günü Tubul vilayeti Tara şehrinde hazırki Omsk ülkesinde dünyaya kele. 1944 yılının 17 avgust günü Tokyo'da, Yaponiyada vafat bula. Uzun ömrünün bir ülüşün Rəseydə, bir ülüşün Türkiye'de, bir ülüşün Yaponiyada, bir ülüşün ise dünyanın türlü puşmaqlarında uzdurgan Abdurashid Ömer Ulu İbrahimov 1857 yılının 23 aprelinde eski stil bilen Tobol vilayetinin Tora şehrinde, hazır Omsk ülkesinde, din ahli ailesinde dünyaya kele. Onun nesili 7 buğun ahunlar nesilinden. Enise Gafife obasta ise Sibir'de donluqlı mağrifetçi hem cemaat işliklisi Fazıl Tınkaçevlar nesilinden bula. Ol başlangıç dini bölümünü doğan yerinde Sibir medreselerinde tögülderek ise Uğur oğulunda, Elmende, Yanavul tümende ola. Şundan soň bilimin arttıruu üçün onu Qozan tübegindeki Qışqar medresesine jibereler. Bu döwür içinde ol imperiya türmelerinde, yetimlik oşasın, okşasızlık gazabında totup ilgire. Ol gilimin arttıruu üçün türlü ağırlıklar aşa ötüp Osmanlı devletine gitti. Abdurashid ol uçurda Osmanlı devleti şekleri içinde bulgan Medine şehrinde 1879-1884 yıllarda tüple dini bilim ala. 1885-1892 yıllarda Doğan şehri Darada İmam Hatip hem müderris bulup tura. 1892-1895 yıllarda Ufa'dagi Uzak Dünya Nazaretinde baş qazi vazifasını başkara. Müfti yolunda aylar boyuna onun uğruna da kılar. Abdurashid İbrahimov bu şurada dünyaya siyasi közlükten qaray başlay. Ol Rusya imperiyasında yaşavçı Türkiye musulmanlarının hukuk yağından qısılların üz gözleri bilen göre. Şonkra bundan şoğu yolların izli başlay. Neticede Ufa Dünya Nazaretinde baş qazi hem müfti vazifalarını başkarganda ol musulmanlarının hukuklarını yoqlab Peterburg'a Rusya içki işler hem Mağrib ministrliklarına xatla barıp jedi. Ama Abdurashid İbrahimov'ның bu siyasi aktivliğin Porsche hakimiyetinde ona hizmet etüçe din ahlileri de kabul etmey. Neticede akıl iyasin qısırıqlav, üst aralarından etip çıgaru, zerliklavlar başına. Durmuşuna korkunuş yadav sebeple Abdurashid İbrahimov 1895 yılda Rusya'dan giderge mecbur bula. Ol başta Türkiye'ge barıp urnaşı. Ondan onun dünya tireli birinci seyahati başladı. Gıram tireli 3 yılga sozulgan bu seyahatinde Abdurashid İbrahimov Mısır'da, Hicaz'da, Filistin'de, İtalya, Avstriya, Fransa, Bulgarya, Serbiya'da, Kafkaz'da, Orta Asya'da, Türkistan'da, Yaponiya'da hem elbette Türkiye'de bula. Bu seyahatin tip maksadı dünya halkları birlikte Müslüman illeri bilen tanışu. Olarga Rusya'da bir hukuksuz yaşavçı Türkiye musulmanlar turunda haber jetkürü. Tatar beysizligi hem İslam birligi için kuraşta yoldaşlar tabu. Soğundan bular hakkında yazıp şoğu bular. Bu dövrden başlap ol iki devlet arasında yaşay başlay. İstanbul'da basılgan Liva el-Hamd, Çulpan Yıldızı eserlerin Rəsey musulmanları arasında turata. Onlarını fikri yoktan uyandırırga, gaflet yokusundan uyatırga tırışa. Abdurashid İbrahimov'ni birinchi Tatar vaqtli matbuotini chiqaruvchi deb aytirga mumkin. Chunki ol 1900 yilda Peterburg shahrida Mirat Yahud Ko'zgi ismli almanach chiqara boshlaydi.
bu almanах даими рәвештә булмаса да 1909 елга кадәр басыла. Алар белән бергә ул Үлфәт, Эт, Тилмиз, Нәҗәт дигән газет һәм журналларда бастыра. Ул бу хезмәтләрендә Рәсәй мусульманнарының проблемаларын күтәреп чыга. Аларны шишу юлларын эзли. Булар белән бергә ул Рәсәй мусульманнарын сәяси яктан да берләштерү чараларын эзли. Бу тырышлыклары нәтиҗәсендә Түбән Новгород шәһәрендә 1905 елда бөтен Рәсәй мусульманнары корылтае уздырылды. Аның артыннан икенчесе, өченчесе дә бер артлы уздырыла. Сәяси ишәнлек, вакытлы матбугат чыгару белән бергә ул үзенең китапларында каләмгә ала. Ләкин кайсы бер китаплары патша цензурасы тарафыннан тыела. Габдрашид 1908 елларда патша хакимиятенең ягадан басым ясый башлавы, үз башы өстендә болытлар куйра башлау нәтиҗәсендә Рәсәйдән кабат китәргә мәҗбүр була. Япония һәм башка Азия дәүләтләре буйлап сәяхәт иткәннән соң ул Госманның башкаласы Истанбулга барып урнаша. Анда да ул үзенең актив эшчәнлеген дәвам иттерә. Ислам дөньясы исемле журнал чыгара башлый. Бу журналда татар зиялылары да актив буларак язмалары белән катнашалар. Рәсәй мусульманнарының проблемалары хакында төрек халкын таныштыралар. Бу дәврдә ул Госманны ватандашлыгын ала. Беренче дөнья сугышында алманнарга әсир төшкән татар башкорт һәм гомумән Рәсәй мусульманнарыннан Госманга ярдәм итү өчен бер батальон оештыра. Бу батальон Азия табуры дип атала. Госман начарында актив эшчәнлек алып барган Габдрашид Ибрагим җумһурият дәврендә күләгәдә кала башлый. Яңа система белән бераз фикер башкалыклары барлыкка килә. Нәтиҗәдә ул 30-нчы еллар башында Япониягә күчеп китәргә мәҗбүр була. Төркия ватандашлыгыннан чыгарыла. Шуннан соң ул гомеренең ахырына кадәр Япониядәге татарлар янында яши. Анда кайсы бер әсәрләрен яза. Бакыйлыкка да ул Токио шәһәрендә күчә. Кабере бүгенгесе көндә дә Токио мусульман зиратында билгеле. Габдрашид Ибрагимов uzun, маҗаралы бер тормыш кичергән бер шәхес. Төркия дөнья өчен ул калдырган бай язма мирас бүгенгесе көндә дә үз әһәмиятен җуймаган дип әйтергә мөмкин. Мөхтәрәм тыңлаучылар, фән докторы Ильяс Мифтахов әзерләгән тапшу тезмәбезнең киләсе чаралышында очрашу өмете белән исән имин булыгыз. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлы кыска толкынның 15360 кГц эшлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А яшьне белән 3 тапкыр w.trt.net.tr интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшырыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А яшьнәре белән 3 тапкыр w.trt.net.tr янсызык татарча интернет сәхифәсе аша вот West радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.